Ма. Булгалый. Э, бер көнне өйдә шулай ашап утырабыз. Әти, әни, мин өчәү. Үзләре нормальный кеше төсле итеп ашашыйлар. Миңа ботка салганнар. Яратмыйм мин ботка. Кайсыгыз яратадыр ботка? А? Я. Юк, что ли? Я, я, я. Син ярата алмыйң менә ботка. А? Абыйдан сорыйм мин. Яратканга ошаган. Ашамыйм боткагызны дидем. Әни әйтә, улым боткаңны аша инде ди. Зур булып, матур булып үсәрсең ди. Соң мин болай да зур. Ник 7 яшь өчен нормальный бит инде. Әле мин тагын үсәм, бабам шулай диде. Ашамыйм дидем боткагызны. Әти әйтә, улым аша инде ди. Ашамасаң да, ашамасаң да чыпчың үсмей диде. Әни моны ишетте дә, иң зур кашыкны алды да әтинең башына шак! Китерде дә сукты. Мин әйтәм, әни, ник сугасың әтинең башына дигәнем, кечкенә чагында ботка ашамаган өчен ди. Үзләре беләләрдер инде. Әйтәм бит, сәеррәкләр. Без бит авылыбыз белән шундый. Әле мин быел беренче класска укырга бардым. Не, котламыйсызмы ни? Рәхмәт. Мәктәпкә быел зур итеп, матур итеп ремонт ясап куйганнар. Без килүгә дип, җәй көне ясаганнар. Эх, шуңа күрә түшәменнән су ага. Шул суны җыярга дип бөтен укучыларга чиләк күтәреп килергә куштылар мәктәпкә, ведро. Бөтен кеше чиләк күтәреп килә. Фатхалим Мәхмүтнең малае ванна күтәреп килә. Күтәрсен, аның әтисе прораб бит. Минем әти завсклад кына. Урлаша алмый. Әйтмәскә кушты. Әй, бөтенебез теге, бөтен укучылар тезеп чыктылар чиләкләрен су тамган җирләргә. Мин башыма кидем. Әй, алай рәхәтрәк бит. Баш та коры, укытучылар да күренми. Әй, аның укытучылары да безнең авылныкы инде. Укытучы апам әйтә, ни ди? Син, наверное, ди, президент булырсың, ди. Гел икелегә укыйсың, ди. Булам да, нигә? Әле мин быел җәй көне өйләнмәкчеем. Өйләнергә бабай әйтте, вакыт инде ди, бер калынса калына ул ди. Кара ди. Ну минем кандидатуралар күбәен. Кайтып әйткән, иң яхшысын Зөһрәне, кайтып әтигә әйткән, өйләнсәм буламы Зөһрәгә дип. Юк ди, аңа өйләнә алмыйсың ди. Нәрсә ди әле ул? Анда ди, минем кан ага ди. Ну, ярамый так ярамый инде. Ярар, кызлар бетмәгән. Ләйсәнне кайтып әйткән, Ләйсәнгә өйләнсәм буламы соң дип. Юк ди, аңа да өйләнәмисең ди. Анда да минем кан ага ди. Менә сиңа мә. Бөтен авыл, авылдагы бөтен кызларны әйтеп чыктым. Бөтенесендә минем әтинең кан ага икән. Сез белмисез генә ул. Күңелсез була башлады. Өйләнергә кеше юк бит, җылап утыра дим. Әни әйтә, ник җылыйсың ди. Соң менә әйтәм, бөтен кызларны әтигә әйтеп чыктым, берсенә дә өйләнергә рөхсәт бирми. Бөтенесендә минем кан ага дип әйт, әйтә дигәнем. Эй, улым, ди, юкка борчылып утырма, ди. Любойына тот та өйлән, тот та өйлән, синдә бары бер тамчы да әтиеңнең каны юк, ди. Үзләре беләләрдер инде. Ә, ярар. Әле бит быел бабайны да өйләндердек. Бабайны өйләндердек, әйе, сигезенче тапкырга. Әллә нәрсә генә бит, карт кына әбиләр күтәрә дә кайта, күтәрә дә кайта. Тегеләре тәгәриләр дә үләләр, тәгәриләр дә үләләр. Бата озаккарак булыр инде, наверно. Әйе, яшьрәк килен алып кайтты. 86 яшьтә генә. Боларга гөрләтеп туй үткәрдек. Ишек алдына палаткалар куйдык. Теге әбигә матур күлмәкләр кигердек, зур ак итеп. Ну, бары чүчинкәсен салмады. Әллә нинди сәер генә әби булып чыкты ул, әйе. Горько дип кычкырганны да ишетми. Туйда. Үз алдына сөйләнеп, өч-дүрт тешен шыгырдатып, Высоцкий тавышы белән шахта көенә әйтмәсен авыр сүзне җырлап тик утырды. Күрше Гыйлемхан бабайга күзен кысып. Бердәнбер күзен. Аның күзе берәү генә икән бит, берсе пыяла ди. Шул пыяла күзе, күзен ныграк ачып караган саен алдындагы аракысына төшә дә китә, төшә дә китә. Кызык булды. Шулай итеп мәҗлес буена җиде тапкыр аракы да чайкап киде. Әнә бәхетле булсыннар. Мин монда болай гына чыкмаган идем дә инде. Берәр егет миңа кияүгә чыкмыймы соң? Яздым Якимгә? Юк, ди. Ник мин ботка ашыйм? Ладно, потом поговорим. Шигырь сөйлим дә кереп китәм. Әминә турындагысын беләсезме? Юктыр. Әминә юктыр бит. Я. Әминә җылый үкереп, тубым суга төште дип. Чү. Ул Әминә тоже безнең авылныкы бугай. Соң инде тупның суда баткан, батмаганын аңламаска инде. Яра, үзем язганны сөйлим. Только монда менә әллә ничек. Сез бөтенегез өстә. Хәзер. Хәзер. Басып укый. Менә булса. Кыш бабай килгәч, без шулай сөйлибез. Күренәме? Үзем яздым. Безнең әти бүрек кими, әти кия кара тун. Сез мине яраттыгызмы? Мин сезне бик яраттым. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын бер генә сөйлим. Яраткач инде, бөтен безнең язмам, кошегаркада киткән. Агыйделгә агып китте без күтәргән келәтләр, Җүнле хатын табып булмый, бөтен җирдә бер... Бетте минем, бетте, яме, яра, киттем әле мин, киттем, тегендә көтәләр мине, соңыннан керәсең ярыма, яме, давай, пока.